Бәхетле булып яшәүнең серләре нидә икән? Нигә Ходай бәхетләрне бер тигез бирми икән? Фәрештәләр өеп өләшеп йөрми икән? Нигә Ходай бәхетләрне бер тигез бирми икән? Фәрештәләр өеп өләшеп йөрми икән? Берәүләргә үзе килә, кадерене белмәсә дә, берәүләр мәңге таба алмый, күпмеләр эзләсә дә. Нигә Ходай бәхетләрне бер тигез бирми икән? Фәрештәләр өеп өләшеп йөрми икән? Нигә Ходай бәхетләрне бер тигез бирми икән? Фәрештәләр өеп өләшеп йөрми икән? Бәхетле булып яшәүнең серләрен белсәң иде, мең яралы күңелләрне нурларга күмсәң иде. Нигә Ходай бәхетләрне бер тигез бирми икән? Фәрештәләр өеп өләшеп йөрми икән? Нигә Ходай бәхетләрне бер тигез бирми икән? Фәрештәләр өеп өләшеп йөрми икән? Безгә Ходай бәхетләрне бер тигез бирсә икән? Фәрештәләр өеп өләшеп йөрсә икән? Безгә Ходай бәхетләрне бер тигез бирсә икән? Фәрештәләр өеп өләшеп йөрсә икән? Фәрештәләр өеп өләшеп йөрсә икән? Өләшеп йөрсә икән?